Язның иң матур бәйрәме Халыкара хатын-кызлар көне 8 март белән котлап, бүген Яңа Зимница авылында гомер кичерүче хөрмәтле укытучыларыбыз Суфия Җәфәр кызы Бакиева һәм Римма Закария кызы Халикованы ихластан без укыткан балалары Гөлия Саддыкова һәм Розалия Хасанова котлап китергә ашыгабыз. Әлеге мәктәптә укыткан бар укытучы апа-абыйлар да шиксез бер генә көндә күңелебездән чыкканнары юк. Аларга һәммәсенә дә без рәхмәтле булып яшибез. Әмма беренче укытучы һәм алда өлкән сыйныфларда җитәкләп барган укытучы алар үз әниләрен сыман ук бик якын булып калалар. Шуңа да бу котлау сүзләребез әлеге изге җаннарга булыр. Укыткан мөгаллимнәребез безнең барлык шаяндыкларны да кичерә. Белемгә омтылыш, уяту өчен төрле яңа алымнар, кулланып дәресләр үткәрә. Төн йокыларын калдырып дәфтәрләр тикшерә. Шәхси мәнфәгатьләрен читкә куеп, мәктәптән тыш чаралар уздыра. Укытучыларыбызның сабырлыгына, фидакарлыгына, тырышлыгына, булдыклыгына таң калырлык хәтта. Бар сыйныфташларыбыз исеменнән дә зур рәхмәт аларга. Сез безнең иң кадерлеләребез, үрнәк алырлык кешеләребез. Сез биргән белемнәр, сезнең үгет насихатыгыз безгә бүгенге авыр тормышта да дөрес юлдан тайпылмыйча, гел алга барырга ярдәм итә. Үзегезгә дә укучыларыгызның рәхмәтләренә төренеп, аларның ярдәмен тоеп яшәргә насыйп булсын. Атачак таңнарыгыз аяз, туасы көннәрегез кояшлы, төннәрегез тыныч, сәламәтлегегез нык булсын. Әлеге яз бәйрәме күңелләрегездә яшәргә дәрт, көч уятсын. Гаиләләрегез имин, бала-оныкларыгыз тик шатландырып кына торсыннар. Гомер буе сезне онытмыйча яшибез. Яңадан рәхмәт әйтеп, бәйрәм белән котлыйбыз. Гомеремнең тәүге язларыннан әткәм белән янәшә берәү яши, һаман күңелемдә, үткәннәрдән кайтып эндәшә. Хәтеремдә курка гына сыйныфыма килеп кергәнем. Хәтеремдә шул чак беренче кат якты йөзен аның күргәнем. Дәреслекне ачкач аптыравым, нәүмизләнеп каушап калуым. Хәтеремдә аның әкрен генә иңнәремә кулын салуы. Ул өйрәтте каләм тотарга һәм тәүге сызыкларны сызарга. Ул өйрәтте хәрефләрне теркәп ижекләрдән сүзләр язарга. Күзәтте ул һаман гомерем юлын, ялгышларым булса төзәтте. Хезмәт яратырга, туган җиргә, тугрылыкка мине өйрәтте. Кыенлыклар килсә, әле дә ул бирешмә дип гүя эндәшә. Күңелемдә шулай гомерем буе укытучым килә, янәшә. Хөрмәтле Суфия Җәфәровна һәм Римма Закарьевна, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Хөрмәт итсеннәр, туар таңнарыгыз үткәннән, бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле.
саклана бүген тик сезгә. Ихлас сүзләр, матур бүләкләр, киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын.